Библиядан алынган тарих. Дөньяның су астында калуы. Ул чакта җир йөзендә кешеләр күбәйгәннән күбәйгән. Алла аларның бызык, җавыз уйларын күреп җир йөзенә адәм баласын барлыкка китергәненә бик үкенгән. Тик бер генә Ной исемле кеше Худайның күз алдында намуслы булып, Алла каршында яшәгән. Шуңа күрә Алла Нойга былай дигән: Мин бөтен кешелек нәселен, аның белән бергә бөтен кайбаннарны, кышларны жук итәргә җыенам. Аларны бар иткәнемә үкенәм. Минем алдымда дөрестлек белән яшәгәненә күрә, синең белән килешү төзим. Сине, туганнарыңны исән калдырырмын. Җирне суга батырам. Бар тереклек жукка чыгачак. Барыгыз да исән калсын өчен үзеңә агачтан зур киймә жаса. Син, хатының, 3 улың хатыннары белән бергә киймәгә керегез. Җир йөзендә нәселе сакланып калсын өчен бөтен җәнлекләрдән, кышлардан, ата-ана кайбаннардан берәр пар ал. Аннары Ходай Нойга зур 3 катлы өсте капланган киймә төзергә кушкан. Ничек жасарга икәнен җентекләп өйрәткән. Ной барысында Алла кушканча дөрес эшләгән. Ул вакытта анарга 600 яшь булган. Киймәне төзеп бетергәч, Алла Тәгалә кушкан көнне ул үзенең җанкыннары, кайбаннары белән киймәгә кергәннәр. Шуннан соң Ходай аның артыннан киймәне ишеген бикләп куйган. 7 көннән соң күктән бик каты җаңгыр жава башлаган. Шунарга кушылып, җир асты сулары ташып чыкканнар. Шулай итеп, бөтен җир өсте су белән капланган. Киймә җир өстеннән күтәрелеп җизеп йөргән. 40 көн, 40 төн буе җаңгыр жавып җирне су баскан. 150 көн эчендә җир асты сулары кушылып, иң югары тауларны да каплаган. Аннары җаңгыр туктаган. Җир йөзендә күз алдына да китереп булмый торган кытышкыч хәл булган. Бар җан иясе, кешеләр, җенлекләр, кышлар җирне су басканнан соң батып үлгәннәр. Ул чакта Ной, аның белән бергә киймәдә булганнар гына исән калганнар. Аннары Алла җир өстенә җил җибәргән. Су әкренләп кенә кими башлаган. Алар киймә эчендә жылдан артык яшәгәннәр. Шуннан соң Алла Нойга киймәдән чыгып җирдә яшәргә кушкан. Ул туганнары белән бөтен кайбаннарын алып, ул туганнары белән бөтен кайбаннарны алып киймәдән чыкканнар. Ной аларны зурлап, рәхмәтен белдереп, кырбан китергән. Бу Худайның күңеленә хуш килгән. Алла үз-үзенә әйткән: Кешеләр аркасында бүтән җир йөзен каргамамын. Кеше җазыклы булып туса да, бу юлы кебек аны жаңадан үлемгә дучар итмәмен. Дөньяда чәчү, уру, эссе, суык, җәй, кыш, көн, төн дә булыр. Шуннан соң Алла Нойны, аның улларын бәхилләп әйткән: Ишәйгез, бөтен җир өстен тутырыгыз. Бөтен җәнлекләргә, кышларга, балыкларга хуҗа булыгыз. Мин аларны сезгә ризык итеп бирәм. Канны килеш кенә ашамагыз. Кайбаннарның җаннары каннарында була. Шулай ук кеше, яки кайбан кешене үтерсә, үзенең үлеме белән түләтәчәкмен. Мин кешене үземә ышатып жараттым. Шуңа күрә башка кешенең канын түккән һәркем үзе дә кеше кулы белән үтереләчәк. Аннары Алла Ной белән аның улларына әйткән: Шушы көннән башлап мин сезнең белән, сезнең нәселегез барлык тереклек белән изге килешү төзим.
Җирне бүтән су белән бер кашанда батырмамын. Бу килешүемнең билгесе. Мин болытлар арасында Салават күперен сузам. Аны күргәч, килешүемне искә төшерермен. Кажырга вакытта да жаңгырдан соң без Салават күперен күрәбез. Мең җиллар үтсә дә Алла белән шушы килешүдә яшибез. Шулай итеп, Нойның җир йөзендә яшәве 950 ел булган. Аның эш юлыннан бөтен җир йөзе кешеләр белән тулган.